Әлхәмдүлилләһи раббил аламин вассалату вассаламу аля ашрафил анбияи вәл мурсалин нәбиина ва сәйдина Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва алихи ва асхаби әҗмәгыйн ва ман вала. Әлхәмдүлилләһи әүвәлил вәл ахир заһирил вәл батин халака фәсәва ва каддара фәһәдә биядиһи малакуту кулли шәй ва хуа юҗиру ва ла юҗару алейх. Ахмадуху субханаху ва ашкуру ва атубу илейхи ва астагъфиру ва ашһаду ан ла илаһа илляллаһ وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعث الله بين يدي عيسى بشيرا ونذيرا ودعا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين بإحسان إلى يوم الدين. Хөрмәтле мөмин мөселманнар, газиз дин кардәшләребез, инде барчагызны да без инде Ярдәм мәчетенә күрергә бик шат. Аллаһ Раббыбыз шушы гамәл гыйбадәтләребезне кабул кылсын. Җомга сәгатьләребез мөбарәк булсын. Барчагызны сәламлибез. Әссәламү алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Аллаһ Раббыбыз ушбу инде гамәл гыйбадәтләребезне, укыган Коръән әятләребезне, биргән зәкят садакаларны, янә шулай кылган инде тәсбихларны, намазларны, изгелекләрне һәм инде ярдәм кулын сузган вакытта да изге теләкләрне, ниятләрне Аллаһ Тәгалә кабул кылып, әҗер-савапларны менә бу дөньяда һәм ахирәттә алырга Раббыбыз Аллаһ бөтенебезгә насыйп вә мияссәр кылсын. Чыннан да инде бик күркәм менә мизгел, шушы инде җомга сәгатьләр, менә бик, Аллаһга шөкер, кояшлы һәм бик матур көннәр, шушы инде нигъмәтләрне, бәрәкәтләрне инде Аллаһ та бирсен, иминлекләр, тынычлыклар, рәхәтләр бирсен. Инде янә шулай инде җәмәгать, менә бик мөһим безнең инде айларыбыз, ул инде Зөлхиҗҗә айларыбыз, хаҗ айлары дип әйтәсе килә. Һәм инде менә кем Мәккәдә, Мәдинә шәһәрендә булган, кем хаҗ гомрә кылган, алар инде аңлый, менә шушы эссе көннәрдә гамәл кылу үзенә бер бәхет, һәм инде Аллаһ Раббыбызның рәхмәте илә бу инде безнең инде җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең кодрәте, инде шушы чир сәбәпле инде Диния нәзарәт тарафыннан Хаҗ инде, олы хаҗ ул инде булмый, официаль рәвештә игълан иттеләр. Ләкин инде бөтенебез, җәмәгать инде шушы мәчетләребездә бөтенебез инде җыелышып, гамәл, гыйбадәт кылып, безнең инде хаҗ айлары инде чыннан да ул Корбан гаете һәм инде корбан чалу нияте белән бик расланган. Аллаһ Тәгалә шушы инде гамәл, гыйбадәткә әзерләнергә инде бик кыска вакыт кала. Аллаһ Тәгалә инде шушы җомга сәгатьләребезне мөбарәк итсен, догаларыбызны кабул кылсын һәм инде чыннан да Зөлхиҗҗә ае ул инде хаҗ һәм инде гомрә ае белән бик мәшгуль һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә рәхмәте илә безгә инде шушындый мөмкинчелек бирелә корбан чалырга һәм инде Аллаһ Тәгаләгә якынаерга. Безнең инде тәкбир тәшрик көннәре бар, тәкбир әйтеп Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ла илаһа илляллаһ, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ва лиллаһил хәмд дип Аллаһ Тәгаләгә ялварып, дога кылып, без инде шушы гаетләребезне чыннан да каршы алабыз, шушы гаетләр, корбан гаетләр әйбәт итеп, матур гына узсын дип нияттә кылабыз. Аллаһ Раббыбыз иминлек, тынычлык бирсен һәм инде шушы изге теләкләрне һәм ният кылган корбаннарны инде чалып, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте илә Мохтаҗларга, мескеннәргә, зәгыйфьләргә шушы ит өлешен таратып, Аллаһ Тәгаләгә, әлбәттә инде, якын булырга Раббыбыз Аллаһ бөтенебезгә насыйп итсен. Чыннан да инде Зөлхиҗҗә ае инде бик мөһим, без әйттек бу хакта. Раббыбыз Аллаһ Коръәни Кәримдә әйтә, Бисмиллаһир Рахманир Рахим, Ва тубу иләллаһи җәми'ан, Әйюһәл муъминуна ләалләкум туфлихун. Эй мөэминнәр, барчагыз бергә Аллаһ Тәгаләгә тәүбә итегез, ди. Бәлки сез Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтендә һәм инде уңышка ирешерсез. Ягъни безнең төп булган максат Аллаһ Тәгаләгә ялварып, тәүбә истигъфара сорап, изге гамәлләрне башкарырга. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә инде чыннан да әйтә, Гамәл гыйбадәттә булыгыз, садака бирегез һәм инде корбан чалыгыз, ди. Шушы айлар инде бик мөһим айлар. Аллаһ субханаһу ва тааля без инде беләбез, ул да булса инде Арафа көне, Арафат басып торганда дога кылу, янә шулай Аллаһ та ялвару, Аллаһ Раббыбыз шушы инде догаларны кабул кыла, чөнки инде Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва әйтә, Хаҗ ул инде Гарафа көне. Ягъни чыннан да Гарафа көнендә бөтен хаҗиләр Аллаһ та ялварып дога сорыйлар, Раббыбыз Аллаһ шушы догаларны кабул кылсын. Без дә җәмәгать шушы инде Гарафа көнендә һәм инде Зөлхиҗҗә аенда Корбан гаеттә Аллаһ та ялварып теләкләрне инде теләп, чыннан да инде якынарыйга, Аллаһ та якын булырга Раббыбыз Аллаһ бөтенебезгә насыйп итсен. Һәм инде чынлыкта менә бу Гарафа көне һәм инде Корбан гаетләре өч көн дәвам итә. Ул да булса 20-се безнең инде Корбан гаете. Гает узганнан соң корбан чалына. Бөтен мөселманнар шушы гаетләрне кабул хуплый һәм инде кабул итә. Гаетләребезнең инде чыннан да икенче һәм өченче көн бар. Өч көндә без инде шушы корбаннарны чалабыз һәм инде урыннарына җиткерәбез. Янә шулай Әгәр дә теләкләр бар икән, безнең аша да мәчеткә килеп, заказлар кабул итә аласыз. Без инде сарыкларны һәм инде чыннан да сыерларны чалабыз. Һәм мохтаҗларга, мескеннәргә без инде таратабыз. Безнең инде зур проектлар, күп проектлар бар. Ансы инде бөтенегез аңлыйсыз, беләсез. Һәм әгәр дә бар икән фикер, кемгә мөрәҗәгать итәргә, яки инде кемдер инде тели икән, сорый икән, безгә аларны җибәрә аласыз. Без инде алар белән сөйләшеп, аңлатып, бу инде гамәлне дөрес итеп, кагыйдәләргә туры килә торган, бөтенләй менә әле шушындый хат килгән иде. Чит илдән бер хатын-кыз яза, ул инде яза, менә кагыйдә белән хәләлме ул, дөрес ясыйсызмы, шушындый сорау бирә. Теге шикләнә инде кеше. Үзе гыйбадәт кыла, ләкин шикләнә. Шуңа күрә җәмәгать төрле кеше бар. Без инде аңлатырга тиешле булабыз. Ул инде дөрес һәм кагыйдәләргә туры килә торган гыйбадәтләрнең бер өлеше. Шуңа күрә корбан чалу ул бик четерекле мәсьәлә. Аллаһ Раббыбыз шушы корбаннарга һәм инде Расулыбыз да әйтә, иннәмәл әгъмәлү биният, һәрбер эш нияттән тора. Шуңа күрә бу изге нияткә без инде битараф караш белән карарга тиеш түгел. Без инде аны ишетеп, чыннан да связьгә чыгып, аның белән аралашып сөйләшәбез. Аның күңелдә шик калмасын, чөнки ул гыйбадәт. Шуңа күрә җәмәгать бөтенләй Аллаһ Тәгаләгә ялварып, без инде шушы гамәл-гыйбадәтләрне кылып, иншалла Тәгалә, Аллаһ ризалыгын алырга Раббыбыз Аллаһ бөтенебезгә насыйп итсен. Вәссәламү алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Вә сәми'у дуа.